Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 февраль, сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Еш кына кеше язмышын тыңгысыз диңгезгә тиңлиләр. Күрәсең, Россия Федерациясының почет ордены дәүләт бүләге иясе, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты Раил Зыятдинов тормыш карабын нык, җилкәннәрен каты дауылларга да бирешмәслек итеп корган. Югыйсә, авыл хуҗалыгы тармагында ярты гасырдан артык эшләп, бүгенге көнгә кадәр тугры кала алмас иде. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарга фидакар хезмәте белән зур уңышларга ирешкән үрнәк шәхес, тәвәккәл җитәкче Раил Зыятдинов турында тапшыру тәкъдим итәбез. Мәктәп директоры кірді классқа и бізден сырай анкеталар таратtılar. Кім боласыңыз келе? Мен айттым енді, менің председатель колхозы боласы келе деп. Ник деген вопрос туа бит енді. Ауылға председатель келе, яқшы атқа отырып келе бит бұл. Қыш күні болса, яқшы қашоқ қой шана біле енді, яқшы ат білен, жайкені тарантас білен. Мен айтам, мен де председатель болсам, атқа отырып жүргейін деп. Шunda хиял булды. Самими балачак хыялын 29 яшында чынга ашыра Раил Зыятдинов. Кем хуҗалык җитәкчесе булырга тели, ул беренче булыр оптимист. Икенче характеры үч хумитырга мурат иш. Менә эштә була бит, әйтәсең, иртәгәсен кайсы бер сүзләр бишәҗәли бит. Мине варват. Bir katı soğuşabız, inanılmaz spesialistler birleşabız, bir katı itibildi. İrtegasını epet kılıp, onun bile seyredesin. Mına ol karakter rukavat itiler. Нәq менә җитәкче халкы булганга Раил Шәһәретдин улы Зыятдинов 1986 елда Татбулада башкоз берләшмәсенең директоры итеп тәгаенләнә. Хәтердә минем шуны иң беренче бардым мин Митимшәрбишанна. Бик авыр участогында Айшагардинич районны кәшти, сәяскиямеш мотор эшләде ди, соңгы елларда бераз вопрослар булды инде ди, ул вопрослар син беләсең, мин профессиональ эшләгән кеше бит инде. Шунда эшләп килдем. Давай сиңа без булышырбыз. Юбиляр Раил чорында без бигрәк тә татар халкы витаминлы яшелчә ризыгы үстерергә, аның белән тукланырга өйрәнеп, элеккеге еллар бәләсе булган рахит бала төшенчәсеннән киттек. Аны безнең заманда кәкер аяклы бала дип әйтәләр иде. Менә шушындый эшчәнлек аркасында шушы төшенчә Аллага шөкер юкка чыкты. Әгәр инде без бүген туп-туры басып, башны горур тотып, күкрәкне киереп, без булдырабыз дип дөнья каршында басып торабыз икән, bu mucizada юбилярыбыз Раилның да өлеше гаять зур. Рәхмәт сиңа, зур хезмәтләрең һәм егетлегең өчен. Кичле рухлылар гына максатларына ирешә. Кеше кыйбласын табарга тырышып һәм дөрестлек эзләп, гомер буе үз-үзе белән көрәшеп яши. Бүген дөрес булып тыелган нәрсәләр иртәгесен бөтенләй әһәмиятен югалтырга мөмкин. Гомерен авыл хуҗалыгы тармагында эшләүгә багышлаган Раил Зыятдиновның тормышында һәр чоры әһәмиятле. Ул еллар Татарстан тарихы белән дә тыгыз бәйләнгән. Мин Казанга килгән шук инде министрлыкка килгән шук эшкә инде аралаша башлаган идек. Без районнарда эшләгән вакытларда ук. Ул вакытта Казанга көзге чорда яшелчә, җиләк-җимеш хәзерләү буенча һәр елны бер көзге кампаниялар була иде. Һәм алар Раис Сахипович Мубаракзянов белән бергә Казанның бөтен җитәкчеләрен җыеп, көзге якта аерым бер визит ясыйлар иде безнең Казан арты районнарына. Менә шул вакытларда танышып киткәннән Гомумән инде министрлыкка килгәч без бигрәк тә тыгыз элемтәдә бер атка җигелеп дип әйткән кебек бер арбага җигелеп эшләдек. Раилның бөеклеген бер сүз белән генә әйтеп бетереп булмый. Әгәр дә аның турында сөйли башласаң, менә ул чорның теге гасырның 90-нчы елларын мин искә төшерәсем килә. Чөнки Союзның таркалган вакыты,
ГКЧП келіп шықты. Кибетлерде полкаларда буш, ризык yok. Талонный система кіртілген вақытлар. Менә шунда, менә шушы периодта, шушы халыкны, республика халкын, Казан халкын азык-түлек белән тәэмин итәргә кирәк иде. Нәкъ шул чорда Татпладавашпром концерны Казанда ярминкәләр оештыра башлый. Бәрәңге икенче икмәк дибез, ә икмәк булса, җырда була. Авыл хуҗалыгы тармагын җитәкләгәнгә күрәсең, якыннары дуслары арасында Раил Зиятдиновны үз итеп Бәрәңге короле дип тә атыйлар. Раил Шатинич һәрчак ничектер барлык аралаша торган җитәкчеләр арасында бер эчке зыялылык, иплелек белән аерылып тора иде ул. Аның белән бик күп киңәшмә семинарларда, эш сәфәрләрендә була идек һәм һәр нәрсәгә бик җаваплы карый иде. Һәр нәрсәгә һәр көн җиң сызганып эшкә тотына иде. Җиң сызганып башлаган эшнең нәтиҗәсе озак көттерми. 1992 елны берләшмәдә зур үзгәрешләр була. Эш булгач, мәшәкать тә җитәрлек. Бер үзең генә йырып чыгарлык түгел. Шуңа да Раил Зиятдинов өлкә комитетның ул чорда анда эшләгән җитәкчеләрнең ярдәмен һәр даим тоеп яшәвен кат-кат искәртә. Усманов менә бария первый секретарь. Анда искалмыйча булмый. Обкомның беренче секретары. Ну, бер ай эшләдем бу эштә. Җидем үземә вопрослар, бу мине кабул итте. Мен иң беренче чиратта труба кирәк, 57-нче труба. Теплицаларда жылы тотып булмый, урожай юк. Давай письмо поручил отделга, Наима Гаспалан СССР, Мәскәүгә. Бардым, 2 көн кирәлмәдем. Кирдем, наконец. Мен кул куйды бу, положительно. Мин кайтып, 3 көннән соң икән, 4 көннән соң мин точно хәтерләмим хәзер. Уже 10 вагон Юдин станциясында торып атырадыр. Илезинче безнең шатлык күрсәгез ул вакытта ул шатланганны. Уртак шатлык эшне җиңеләйтә, ә кул тимәгән эшләр бихисап. Үстергән яшелчә җиләк җимешне саклау өчен махсус кырылмалар төзү ихтыяҗы туа. Кабул иттек карар. Постановление Кабинета министров, обком партии о строительстве овощефруктохранилищ. Модульной конструкции. Менә ул үзенең ролен уйнады бүгенге көндә. Яшерен батырын түгел, уңышны күбрәк алу өчен яшелчә, җиләк җимеш үстерүчеләр төрле ашламалар куллана. Ә аның төрлесе бар. Нәкъ шул хакта халыкка аңлату өчен телевидениедә тапшыру әзерләнә. Ул елларда Татарстан телевидениесе җитәкчесе булып эшләгән Тәүфик Сәгыйтов та гаҗәпкә кала. Бер нинди лабораториясез Раил Зиятдинов кыярда нитрат булмавын ничек исбатлар? Bizim jurnalist Володя Болышев сорау бирде. Менә ди анда нитрат бар дип әйтәләр. Ул әйтә юк ди, Раил Шәгәш. Ә менә син аны ничек раслыйсың? Менә алда үзең ашап кара. Алда да кашый башлады. Безнең Болышев үзе алда 2 кыярны бергә кимерә башладылар. Менә бу халыкка гади җул белән ышандырырлык, барып җитәрлек итеп, нитратсыз менә шушынасы китте. Бу Казанда үскән, теге Майскида үскән кыярларда, помидорларда нитрат бар дигән нәрсә фикердә дә булмады, уйда да булмады, телдә дә булмады, халыкка ошап китте шулай. Алдан күрә белүчәнлек, тоемлау сәләте җитәкче өчен бик мөһим сыйфатлар. Яшел Үзән районының Нырлат совхозында директор булып эшләгән вакытта ук Раил Зиятдинов җитәкче булу тәҗрибәсен туплый. Совхоз карамагында питомник та булганлыктан иң беренче эш итеп плотина төзетә. Совхозның район күләмендә күрсәткечләрен үстерү өчен Чехиягә кадәр барып, Смаран сортлы борчак алып кайта. 2 ел подряд безнең урожай 28-30 центнер гектардан алабыз. Моны күршеләр бар. Ана безнең күрше халык председателе Талгат абый бар, Ленин колхозында. Ул игътибар итә башлады. Нишисең син? Аны кәштеп, миңа килә торган иде. Борчак үстерүдәге уңышлары өчен Раил Зиятдинов ул елны Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасының от казанган агрономы исеменә лаек була. Раил килеп басса кыяшны капларлык гәүдәсе булса да, бер кайчанда дәүләнмәде. Нәрсәдер дауламады. Һәр вакыт гади, халыкчан һәм шушы халык белән бергә.
Zamanında 80-ci yıllarda Mina'nın Devlet Sovetine deputatlıkka kandidat bulup barganda onun şanışlısı bulup irgen idim. Hem şul vakıtta Rail şəhərdən çıxab olğan ihtiramını tıydım min, kürdüm min. Hem onun için gururlandım. Мен bilen şaqqatam indi, anardaga bolgan energiya. Anardaga bolgan мәдәге bulutlu kende kıyas sabit, yılmayı göre o bağlar şekilde. Motor itirip kile bile o, senin siyasken vakitte angeme barganda indi ol, mana şunda inçikler bir jеңілдік berip gide. Lakin ol üst özün kara vakitte özün çeyte. O sana yarar diyergen может, бар özün çeşliyor. Bu тоже yaxşı sıfat. Çünkü onun бар özüne şanысы. Тормышның ачысын татыганнар гына аның тәмен белә, үксеп илаганнар гына чын күңелдән көлә белә ди халык. Әнә шундый кешелеклелек сыйфатлары Раил Зияддиновка да хас. Пром иҗиге кушылган ире оешмалар хәзер юк диярлек. Ул җитәкләгән Агро җәмгыятендә 2 хуҗалык бар. Бүгенге сәкендә безнең Шаллыда ул инде базовый Ворошиловский совхоз элек заман. 25 000 тонна яшәсе җитештергән хуҗалык. Хәзер ул шилны овощи дип атала. Аның 6000 гектардан артык җире бар. Бик ул нәселчелек белән шөгыльләнә, сыер тирлеге белән. Әҗилек җимеш җитештергән Заря агрофирмасы Югары Ыслан районында урнашкан. Анда төрле сорттагы алма, груша, слива һәм башка җиләк җимеш үстерелә. Агро җәмгыяте хуҗалыкларында эшләүчеләрнең яшәү шартлары да хәл ителгән. Татарстан президенты программасы нигезендә Бәткедә дә, Янбулатта да йортлар төзелгән. Бу да үзенә күрә яшьләрне авылга җәлеп итүнең нәтиҗәле үрнәге. Менә мин эшләү дәврендә күп специалистларны иретергә туры килде. Алар инде бүгендә зур эшләрдә эшлиләр. Министрлыкларда безнең республикада күп совхоз директорларыбыз воспитать иттек инде. Ул вакытта республикада безнең ул 150 000 тонна яшәшә үстерү, 60 000 тонна бәрәңге кайтарып, 113 кеше аппаратта гына специалистлар. Аның карды отделы белән мотор эшләмәсәң алай эшләп булмый. Тем более шулай загыз эшләп булмый. Эшләгән эшеңнең кадере булу, аны күреп бәяле белүләре дә җитәкче өчен бик мөһим. Бу җәһәттән Раил Зияддиновның мактаулы исемнәре дә шактый. Шыраклы хәл түгел, аның орден Дружбы народов, орден почета, орден за заслуги перед Республикой Татарстан дигән дәүләт бәяләре бар. Һәм инде ул дәүләтебезнең дәүләт премиясе лауреаты да. Дәүләт премиясенә бер туган энесе Татарстанның сәламәтлек саклау министры булып эшләгән Камил Зияддинов та лаек булган иде. Абыйлы әнеле Зияддиновларның дәүләт премиясенә лаек булулары үзе генә дә күп нәрсә турында сөйли. Камил Зияддинов Казан шәһәрендә бу якташлык җәмгыяте эшчәнлеген терләкләндереп җибәрүдә дә актив катнаша. Иганәче буларак та гел ярдәм итте дип искә ала Ирек Закиров. Аның эстафетасын Раил Шәгәриш кулына алды. Һәм әйтергә кирәк, ул бөтен йөрәген, бөтен күңелен биреп эшли якташлык җәмгыяте эшләрен. Җиттә калмый. Шунса шатлыклы тагын үз авылын, авыл халкында бер вакытта, һәр вакытта аларга ярдәм итеп килә төрле эшләрдә. Ул зират тирәсен караумы, ул авылда су уздырумы, ул сабантуйлар уздырумы дигәндәй. Бәйрәмнәр белән катлап авыл халкына бәйрәмнәр оештыру, мәҗлесләр җыю дисеңме, алар барсында уларны даими рәвештә эшләп бара. Мохтаҗларга ярдәм итүдә дә, күренекле якташларга багышланган чараларда да катнаша Раил Зияддинов. Ел саен энесе истәлегенә үткәрелгән хоккей ярышлары уздыруны, гомумән данлыклы табиб исемен мәңгеләштерү эшләрен башлап йөри. Аеруча сугыш һәм тыл ветераннарына игътибарлы. Шәхсән үз исеменнән дә якташлык җәмгыяте белән берлектә дә күңелләрен күрергә тырыша. Аның әтисе Шәһәретдин абый да сугыш ветераны. Елне шәһәр янында бик бәрлеше сугышларда әткәй бик каты яралана. Шуннан соң ул 43 бик озак госпитальләрдә ята. 43 елны Дан ордены, Кызыл Йылдыз ордены белән әйләнеп кайта инде. Бәлә бер үзегенә килми диләр бит инде. Әнкәйнең шул вакытта 41 елны Кызыл Урак өстендә авылда
4 янгын чыгып, 4 җырт янып китә. Шул җыртта арасында безнең җыртта була. Ике баласы белән урамда калган Шәмсебанат апа югалып калмый. Авыл читендәге буш йортта үзе мич чыгарып тормышны дәвам итә. Ире Шәһәреттин яраланып сугыштан кайткач бергәләп йорт җиткезәләр. Әти безнең инде ул асыл буй. Ул шын коммунист инде. Дөресен әйткәндә. Менә бер генә эпизод сөйләсем килә. Минем хәтердә инде ул бөтәге сугыштан соңгы еллар. Ул вакытта арышны шабалар ишалгы белән. Әнкәй безнең 90 соты, bir почти 1 гектар арыш шабалар икән сайын. Bir zaman әткәй шуты дитә, әнкәйгә претензия дип әйтгәндә, аны русча әйткәндә ул татар телендә бөтенчәрәк инде ул. Катырак дип әйтгән, син нигә икенче урынга калдың ди. Мөршидә апа дигән менә бар я, түр таза инде, физик таза хатын-кызлар инде хатта. Шарлы белән шабалар бит. Мөршидә апа беренче урынны алган. Әткәй бик тузынган инде. Шуннан соң әнкәй гел беренче урында булды. Бу гаилә белән гаҗәпләнәм, горурланам һәм аларны әле өйрәнүне дәвам итәм. Менә ничә еллар инде, ничә еллар буе мин аларның бөтен туганнарын да беләм, Камил Шәгәришне дә беләм, Раил Шәгәришнең үзендә калган туганнарын да беләм. Менә һәрберсе, менә сугыштан соң авыр вакытта әтиләре сугыштан ватан өчен кан кыеп, аяксыз кайтып та, гаилә оештырып җибәреп шунда бер көтү бала, 9 бала, алар бер үскән кешеләр. Аларга бит беркем дә кул сузмаган, теге алай-болай тертеп торучы булмаган, аның өчен менә бу мәсьәләне хәл итеп бирегез әле дип әллә кемнәр белән сөйләшүсе булмаган. Алар туып аякка басканнар да, бәрәңге боразансы арасында аунап, үсеп, шунда эшләп, чөп утап, бәрәңгесен утыртып, бәрәңгесен менә хезмәт юлы шуннан башланган, шуша хезмәт юлы. Ансыз булмый, ансыз яшәп булмый икән аңлап, шулай үзләре көнен үзләре күреп, бер-берсенә ярдәм кулы сузып, туганнар арасында, шулай үскән аякка баскан кешеләр. Безнең араларыбыз 9 яшь туган абый белән. Туган абый белән яшь чагымны бик хәтерләмим. Яшь чактан туган абыйны бик хәтерләмим. Но туган абыйның дальнейшем безне канат астына сыйдырып, безгә булышып, әткәйгә мәрхәмәтле булып, әткәйне тәрбияләп, бик шәхескә әверелгәннән артыннан тиргә кешесе дә булмыйча, аның әтисе колхоз председателе булмаган, шулай итеп бик ярдәмчел кеше. Бик тырыш кеше, хезмәтен ярата торган кеше булды туган абыйм. Эш агачы китерер җимеш дип язган Тукай Раил Зиятдиновның җимеш җитештерүе дә эшкә бирелгәнлектән килә. Чит илләрдән кайтармыйча шушы продукцияләрне монда җитештереп халыкка бирәсе килә. Раил мәктәп сиңа нәрсә кирәк? Сиңа нәрсә җитми? Син бит җитмеш узып киттең. Синең кебекләр өйдә утыралар. Алай түгел. Мин әле калдырасым килә менә бу Раил бакчасы дип әйтсеннәр дип. Җитештерү генә түгел, саклар өчен махсус биналар да корылган Заря агрофирмасында. Хәер, җиләк-җимеш анда озакка калмый, кибетләргә җибәрелә, ярминкәләрдә сатыла. Тирә-күрше республикалардан, хәтта Себердән кадәр сатып алучы оешмалар да бар. Япон ученыйлар язган берни возраст считается после 75 лет дигән. Аны тараттым җегетләр менә атып кайсы бер пенсиягә китәм шатланып бери. Мен шатланмаган менә укыгыз дине. Журналда шунда язган әйтәм. 75 лет кардыйбыз, 1 яшьлибез әле дидем. Менә шуның өчен ул хуҗалыклар белән эшләп, әле үзебез пока республика күләмендә без әзрәк абыем булса да, кирәкле продукция җитештерәбез. Бүген кирәк. Күрәсең, исеменә ил сүзе кергән кеше гаилә тормышында дәүләт итеп кора. Раил абый дәүләтендә бар да тәртиптә. Әгәр дә минем гараждамы, или ишек алдындамы минем себерке, кирәгем, тырнавычларым урында булмаса, мин уже нигә урынына куймадыгыз? Каян алдым шунда куй. Нигә ул чистартып куелмаган урынына балаларга гел шулай требование булды. Идәдә шулай. Хатыны Сания ханым белән 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Таләпчән, әмма юмарт әти белән иң әүвәл балалары, хәзер оныклары горурланып үсә.
аның гаиләсе дә бит Сания туган апа. Без алар өйләнешкәндә яшь идек әле. Туган апа дип әйтелгән, действительно ул туган апа булганда, туган апага әйләнгән ул. Ул туган абыйны саклап, яклап, карап, ярдәмләшеп, киңәшләшеп, гомер буе матур, тигез тормыш кырдылар алар. Безгә үрнәк гаилә булдылар алар. Шул туган абый безгә ярдәм итеп, без барыбыз да үзебезнең юлларыбызны таптык. Безгә ул әткә урынына булды. Барыбызга да Алланың рәхмәте яусын. Үзләренең кызларын алар бик тыйнак, тәртипле, шундый сабыр, матур, акыллы, эшлекле иттереп үстерделәр, үстерә алдылар. Аларның гаиләләре бар, бик матур итеп яшиләр алар. Алар белән мин шатланып яшим. Менә бүгенгесенә кадәр Аллага шөкер дип әйтәм мин аны. Алар тарафыннан миңа бер нинди дә эшемә бер кайгы да, шатлыктан гайри бер нинди күргәнем юк бака. Күргә язмасын. Бүгенге тапшырубыз геройы Раил Зияддиновка шушы көннәрдә 75 яшь тула. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән Раил Шәһәртдин улын юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, бәрәкәтле гомер теләп калабыз. Әминә Әхмәтҗанова һәм Хәерлертә Татарстан тапшыруының иҗат төркеме иң изге теләкләр юллап сау булашабыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.